Синеңчә, син бу кешеләрне аңлый аласыңмы? Гомумән, менә бу әйберне. Менә кеше кайтып китә, чит илне ташлап, әйеме, һәм никадәр уларга тәэсир итә, син аны аңлый алмадыңмы? Чөнки, ну, мин хәзер менә ничектер тырышам әйберне аңларга. Мин әйтәм, менә кеше китте, мәсәлән, чит илгә, татарлыгын саклар өчен, әйеме? Ләкин аның теге оныклары төрекчә сөйләшә бит инде. Мин аны бераз, бүген менә шул мәкаләне язганда бераз куркып хәтта яздым. Мин әйтәм, бик, бик каты сүз әйтмим мин бу кешеләргә бит, алар бит моңа гаепле түгел, дөресен әйткәндә, бу теге тормыш шундый. Әйеме? Әгәр дә инкыйлабка кадәр киткәннәрне карасак, алар бит инде бертөрле динне саклыйбыз дигәннәр, әйеме? Һәм алар бу максатларына ирешкәннәр дә бит. Алар динне саклаганнар, үзләренең дини кыйммәтләрен саклаганнар. Ягъни, мәсәлән, бездә бит инкыйлабтан соң динне саклау ул кадәр Ягъни үзенең кыенлыклары, җиңеллек булмаган, саклаган инде татар халкы алай да. Әмма мондагылар дин кушканча яшәгәннәр. Ә дин кушканча, ягъни балаларын үстергәннәр, балаларын тәрбияләгәннәр. Һәм икенче яктан алар барыбер, миңа калса, бик афәрин дип әйтәсем килә. Бишенче, алтынчы буын аларның татарлык бар. Бишенче, алтынчы буында татарлыклары бар. Тел белү дигән әйбер ул, әлбәттә инде, башкачарак тагын ул. Тел дә белсәләр бигрәк тә әйбәт булыр иде тагын. Әмма аларда үзләрен татар дип белү бар. Менә ул сакланган. Алар үзләрен татар дип беләләр, мәсәлән. Әлбәттә инде теге төрки халык буларак. Аннары интернеттан тарихны, музыканы алар бит бик кызыксыналар. Теге һәрберсе, бәлки, шәхсән өендә үзенең компьютеры каршында кызыксынадыр. Мәсәлән, без аларны белмәскә дә мөмкинбез, аның татарлык белән кызыксынып утырганын. Икенчедән, Аннары менә бу сорауга килгәндә инде, бу үзенең туган җиреннән аерылып китәргә мәҗбүр калучылар күп булган бит инде ул Төркия татарлары арасында да, гомумән чит илләргә китүчеләр арасында. Әмма мин бу әйберне тагын да тирәнрәк аңладым дип әйтимме инде, тирәнрәк төшендем. Агай дигән бер повесть яздым мин. Ул Агай дигән повестьны Яздым, анысы аның Бөек Ватан сугышыннан соң әсирлеккә төшеп, аннары әсирлектә төшеп, шушы Төркия җиренә аяк басып, шушы Төркия җирендә яшәргә мәҗбүр булып, кире кайта алмаганнар туган илләренә. Чөнки алар инде төрле сәяси сәбәпләр буенча да кайта алмаганнар, мәсәлән, әйме? Һәм Ул солдатлар бит, кайтабыз дип авылларыннан чыгып киткән солдатлар, алар Ватаннары өчен көрәшкәннәр, әйме? Фашистларга каршы, мәсәлән, әйме? Әмма алар концлагерьларга эләккәннәр. Концлагерьларга алар әсирлеккә эләккәннәр, алар бит үзләре гаепле дә булмаска мөмкиннәр, теге, бөтенесе гаепле, үзләре төшкән түгел бит, алар бит сугыш бит ул. Анда бит төрле хәлләр, теге, сугыш бит инде ул бөтенләй Тасвирланмаган әйбер дип әйтергә дә мөмкин, чын мәгънәсендә. Һәм шушы бәндәләр сабый балалары теге ватаннарында, илләрендә калган, әйме, бишекләрдә калганнар һәм алар монда аны белеп яшәгәннәр. Менә минем хәтта аны сөйли башласам да, минем теге җылыйсым килә башлый, чөнки бу әле бик иске, тагын да яңарак тарих безнең.